Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Aşkına ko'ngil yarsib o'targan. Biz bituganmiz turmush ko'targan. Aşkımağını kütsin şoqına. Baxtli bo'lar turmush xoqına. Aşkına ko'ngil Жырларга туган халкыма. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген сезне күңелләре һәрчак дәртле талпынып, туган халкына матур җырлар җырларга омтылып яшәүче Идел һәм Агыйдел дулкыннарын күңелгә ятышлы көйләр һәм изге җылы сүзләргә салып, йөрәк төрләрендә саклап тамашачыларга җиткерүче гүзәл һәм моңлы героебыз белән очрашук. Башкалабыз Казаннан, ерактаракбыз бу юлысы. Әмма тамашачым бик тиз генә куллар биреп кочаклашып очрашырга герой белән син бу юлысы ашыкма. Безнең белән ипле генә атлый-атлый, кызык кына сәяхәттә калсын. Сөйләгәнне тыңлый-тыңлый, күрсәткәнне карый-карый. Бергәләшеп алга барыйк әйдә, армый-талмый. Бүген без Астырхан өлкәсендә. Үзебезнең якларда дигән тарихи уй-фикер кайнаша бит минем башка инде. Нәкъ менә шул сүзе үзебезнеке дигәне бөтерелә тел өчендәләр. Чөнки моның өчен тарихи бер сәбәбе дә бар, дуслар. Мин сөйләмәсәм дә күпләрегез белә булса кирәк, 18 гасырның башына тикле Астырхан җирлеге тулысы белән Казан губерниясына кергән. Һәм бары тик 1717 елда, янәшәмдә хәзер горур басып торучы Петр I үзенең махсус указына, Астырхан губерниясе төзү турында указына кулын куйганчы. Әлеге карар нигезендә Идел буйлап Казаннан түбәнрәк урнашкан бар җирләр, бу бүгенге көнгә Ульянов, Саратов, Волгоград өлкәләре һәм Урал буе тирәсендәге башка хайран территория җирләрне үз иченә алган, ул вакытлардагы Астырхан губерниясе дигәнне аңлата. Хәзер сездән экраннар аша минем янәшәдә заманында әнә шундый җитди карарлар кабул итүче һәрвакыт беренче үзегез беләсез Петр бабайны якыннан күрә аласыз. Бүген дә ул биекләрдән һәр нәрсәне күзәтеп тора диярсең. Һәйкәл шулай урнашкан, Астырханның кай почмагыннан күз атма, суданмы, җирдәнме, әллә инде һаваданмы, аның үзен Петр I-не күрми калу мөмкин түгел, ахры. Бу исемне белән дә кечкенәләрдән түгел, 2 метрдан артык булган Петр I. Кылган башкарган эшләре хакында сүз тотсак та, зур чын мәгънәсендә бөек кеше ул. Бу хакындагы официаль версиягә нигезләнсәк, аның 203, кайбер чаканаклар буенча хәтта 213 см буйлы булганлыгы хакында мәгълүмат яшәп килә.
Чагыштырыр өчен данлыклы Петрның замандаш ир-атларының буе уртача алганда нибары 165 сантиметрны тәшкил иткән. Эшләренә килгәндә аның хакында окно Европа прорубил дигәнне. Европага тәрәзәләр ачуын гына искә төшерү дә җитә булса кирәк. Кыскача сүз йөрткәндә. Бүген без һәйкәлдә генә булса да үз Петр булган шәһәрдә кунакта. Һәм минем теләк хәзергәле күпләргә якыннан таныш булмаган бер моң иясе, җырчы кыз белән очрашу. Тәк кызлар белән очрашканда иң беренче итеп нишләргә кирәк әле? Ботинкаларны чистартырга. Кайдыр Астраханда бу һөнәр иясе якында гына бар дигәннәр. Менә бит ул. Менә бит ул барып килим әле янына. Башкарган эшен якыннан күрим әле, тырыш затның дигән фикер зата барды мине. Аның янына таба 2-3 адым ясаган иде. Бу фикер артыннан китап, интернет чаралары һәм кинофильмнар аркылы башка сеңгән башка уй фикерләр тартылды. Беләсезме икән сез дә дуслар? Бит бүгенге дөньяда Һиндстан кебек кайбер илләрдә, мәсәлән, мондый аяк киемен урамда чистартып торучы малайлар гомумән әлеге профессия хәзергә тикле яшәп килә. Астраханга әйләнеп кайтсак, бүген биредә әлеге булган егет тирәсендә минем арттан күзгә күренердәй бер чират ук барлыкка килде. Ой, акча турында онытканмын бит. Ресторанга, мазарга чакырырга туры килсә җырчы кызны, мороженый белән угощайтта калсам үзен. Ходай рәхмәте, юл уңаенда, шушы ук Никольский урамында ук банк урнашканлыгы да ачыкланды. Әле нинди банк дигез? Ого-го! Тарихы еракларга барып тоташканы. Инде күптәнге Астрахан байларының алтын, көмеш тәңкәләре яңгыраткан моңлы шыңларны саклаучы банк бинасы икән бит бу. Янәшәмдә үзеннән үзе барлыкка килгән әлеге бинада кайчандыр Астрахандагы акча финанслар белән бәйле бар оешмалар урнашкан булган. Биредә эшмәкәрләр һәм купецлар берләшеп, ул заманнарда бер-берсенә кредит, ягъни вакытлыча акча биреп тору җәмгыяте оештырганнар. Үзара ярдәм кассасы булдырганнар. Бүгенге көн сүзен кулланып сөйләгәндә, банк буладыр инде бу. Һәм моның өчен хәтта сез хәзер экраннар аша күрә алган айрым зур, матур гына бер бинада төзеткәннәренә вот акыл ияләре, Әлеге бинада бүген дә күптән язылган банк сүзен күрергә мөмкин. Тырышыбрак карасаң диюем. Борынгы бинада күп катлы буяулар астындарак урын алган инде хәзер бу билгеләмә. Кызлар яна барганда шәшәк кирәк бит әле. Ничек баш уйлап җиткермәгәнмен. Шәшәк белән барсаң яхшы булыр иде. Шушы уйларым ни өчендер Астраханның иң борынгылардан саналган, бүген әле мин беренче тапкыр аяк баскан урам Никольская буйлап алга аттарга чакырдылар. Һәм беләсезме нәрсә, дуслар? Әлеге урам зак еллар 1920-дән 2007 елга тикле танылган ханыма Роза Люксембург исемен иткән икән. Шуңа да бүген дә Астрахандылар аңа яратып, йомшак итеп Розочка дип мөрәҗәгать итәләр. Җаны булмаса да үзенең. Роза исемен йөрткән урамда шәшәк кибеттә булмый калмас дигән башта бөтерелгән фикерем дөрес булып чыкты. 5 секунд, 5 секунд, дуслар. Хәзер чыгам кибеттән. Акчамны гына түләп битерим дә. Акча да булды, шәшәкләр дә кылда. Хәзер инде тепер ничек барып җитү турында уйларга кирәк. Балыкларга ярып yüзеп барым дисәң, таң калдырым әле дип җырчы кызны монда алар. Балыклар диюем бик хисап. Суда да һәм аптырамагыз. Җирдә дә. Әнә бу кичкенә генә монумент ярдәмендә вобланы, кипкән балыкны зурлаганнар. Таш тимердән ясалган әлеге кемнәрнеңдер иҗат җимеше без кунакка килгән шәһәрдә 2018 елда торгызылган. Ни өчен зурлап хөрмәт күрсәткәннәр дисезме үзенә?
Баксаң, Бөек Ватан сугышы барган, ачлык хөкем сөргән елларда Идел балыгы меңләгән Астрхан халкын нәкъ менә шул ачлык, авырулар алып килгән, үлемнән саклап калган. Шуңа да шәһәрдә бер генә түгел, хәтта 2-3 Идел балыгын зурлаучы һәйкәлләрдә сын монумент булдырылган биредә. Моңа өстәпәле яшь парлар язлышып яңа гаиләләр төзү урыны Астрхан ЗАГСы тирәсендә алтын балык урын алган. Һәммә безгә теге әкияттәге карыты ләгәнле кысмыр саран әбине һәм сүз әйтергә куркып торган бабакайны искә төшереп, әмма турпарларга исә бар тик ихлас һәм игелекле теләкләрнең генә тормышка ашуы, бәрәкәтле булуына ишарә итеп диярсең. Тагы бер алтын балык бүген инде искә алган һәм без күреп узган Петр I һәйкәл янында урнашкан. Бу балыкның аркасындагы түгәрәк шары һәр туристның игътибарын җәлеп итә. Әлеге шар кызык, өстән төшкән көчле су агымы ярдәмендә җир шары сымак гел хәрәкәттә, әйләнеп тора. Инде балыкларга килгәндә, аларны Астрхан якларында санап та, үлчәп тә бетереп булмас ахры. Рәсми мәгълүматларга караганда, Идел елгасында елына 10,000 тонна балык тотыла һәм тәмле, файдалы ризык буларак тәкъдим ителә безгә. Карагыз әле, кызлар янына балыкка ярып баралармы инде. Моның өчен автомобиль кирәк. Һич югында алпар яки тулпар атлары. Әнә янәшәдә генә әкияттән качкан нәни генә бер ат күрәм, конек, горбунок. Шуңа атланып килим дә таң калдырыйм әле җырчы кызны. Әнә шулай матур әкиятләр аркылы узып та, шын юлларны алтын җепләр сымак сузып та, кирәк икән кыр һәм далаларда айгыр атларына атланып, юл барганда диңгез елгаларының тирән агымы суларына сокланып, хәтта йөрәккәйне көчле эшләтерлек, биекләрне гизеп очар кошлар кебек, аларны да урап, бар күргәнне юлда бары яхшылыкка юрап, килеп җиттем мин ниһаять талантлы кыз белән күптән көтелгән очрашуга. Ура, ура! Сәлам, Альбина. Исәнмесез, Альберт. Ничек килеп җиттегез? Бик яхшы. Артистка кыз янына чәчәкләрсез килү дөрес булмас дип уйладык. Менә бу матур чәчкәләр хәзер синеке. Бик зур рәхмәт. Ой, матур чәчәкләр. Таныш булыгыз, Альбина Хакимова. Кәүдәге фамилиясе Мөхәррәмова. Үзешчән башкаручы, профессиональ музыка белгече. Зур сәхнәдә инде күп санлы матур җырлар башкарып, тамашачылар күңелен яуларга өлгергән талантлы милләттәшебез. Тумышы белән Башкортстаннан ул. Бүгенге көндә исә Астрхан шәһәрендә матур гаиләсе белән гомер кичерә. Иҗатта да, гаиләдә дә талант иясен тормыш иптәше яраткан ире Эмир һәм аларның гүзәл, акыллы кызлары илһамландырып торалар. Тапшыру героена әти-әнисе бүләк иткән исеме Альбина. Исеменең мәгънәсе латинчадан ак дигәнне аңлата. Аклык ул белгәнебезчә чисталык, бөхтәлек һәм миңа калса әле үзенчә бер төрле матурлык янәшәсендәге сыйфатта. Нәкъ менә шундый чиста күңелле, һәр эштә пөхтә, якыннан аралашканда мөлаем, ә моңа өстәпәле акыллы, иҗади кеше безнең бүгенге герой. Җырлап яши ул гомере буе. Инде йөрәк түрләреннән агылып чыккан төшенчәне кулланып сүз тотсак, матур итеп моңланып та. Үз тамашачысын иҗаты ярдәмендә моңаерга да, елмаерга да, кирәк икән уйланырга да чакырып кала талантлы моң иясе. Мөхәббәт хакындагы мөхәббәтле, игелекле җырлары аркылы аеруча. Бүген без талантлы тапшырыбыз герое белән Астрхан буйлап сәяхәттә. Әйтче миңа, Альбина, Астрханда иң күңелеңә ятышлы кайсы бина? Альберт, Астрханда бик күп матур тарихи биналар. Бүген сезгә берничәсен менә күрсәтәсем килә. Киттекме? Киттек. Шушы сүзләр белән иҗатны үз иткән талантлы кыз безне беренче итеп шәһәрнең опера һәм балет театрына алып килде. Альбина сөйләгәннәрдән аңлашылганча, әлеге мөхәббәтле бинаны Рәсәйдә генә түгел, Европа буенча мәдәният өлкәсендәге иң матурлар, күпләрне таң калдырырлык төзелешләр рәтенә кертәләр. Тик менә сәнгать белән безнең араларына буйлысы тора иде бүлеп киртәләр. Әллә нинди биек сикереп узмаслыклары түгел, дуслар. Бүген мин бу сүзләрне күчермә мәгънәдә кулланам.
Шуңа да әлеге илаһи көчләрне саклап үстерүче һәм тирә-юньгә таратучы иҗади үзәк Галиҗәнәп театрының эшенә үк үтеп кермәскә булдык без. Барыбер җәйге ялда яки гастрольләрдә бит биредәге бар артистлар. Театр тирәсендәге әңгәмә барышында артистларның башкаларын, тапшыру герое өчен бик тә якын булганнарын еш кына искә алдык без. Альбинаның әти-әнисе Ризван һәм Нәфисә Хакимовлар Уфа якларында иҗат итеп танылган сәнгать әһелләре. Мәдәният һәм сәнгать өлкәсендәге күркәм кешеләр, җырчы һәм композиторлар икән. Инде күптән хит булырга өлгергән Елама, ярсыма, әйтмә син авыр сүз, моңлар кайтсын авылга, и Ходай исәнлек бир җырларының авторлары нәкъ менә Хакимовлар. Әйтә Аллам кайдасың, моң кайдасың, әйт урам. Алла иле һәм гармы, яшьләгән сагынам. Әйтә Аллам кайдасың, моң кайдасың, әйт урам. Алла иле һәм гармы, яшьләгән сагынам. Моңа өстәп әле Ризван һәм Нәфисә Хакимовлар күп санлы бүген инде үзләре дә тамашачы күңеленә якты нурлы юл табырга өлгергән, популярлык яулаган яшь җырчыларның үстереп, зур сәхнәгә озатып калучы музыка җыр өлкәсендәге мөхтәрәм мөгаллимнәр булганлыклары да ачыкланды әңгәмә барышында. Айдар Галимов, Радик Юльякшин, Зөлфия Шакирова кебек бүгенге сәхнә йолдызлары кайчандыр Хакимовлар кул астында моң таратканнар бар тирә-юньгә. Тапшырыбыз героеның әтисе Ризван Хакимов бүген дә армый-талмый уңышлы итеп иҗат белән шөгыльләнә. Шунсы куанычлы. Әнә бүгенге әңгәмә барышында да тапшыру герое әти-әнисе хакында һәрчак горурланып сөйләде. Күп нәрсә өчен үзләренә шиксез рәхмәтле булуын белдерергә омтылды ул. Альбина, танылган җырчылар, композиторлар кызы булу авырмы, җиңелме сәнгатьтә, тормышта? Авырмы, җиңелме әйтеп булмай, Альберт. Әмма рәхәт иде, күңелле иде. Иртән дә музыка иде, кичтән дә музыка. Җырчы булмай кем буласың инде мондый гаиләдә? Әлбәттә җырчы. Әйт әле менә үзеңнең репертуарыңны ничек сайлыйсың? Минем инде репертуарда 99% әтим язган җырлар. Алар синең күңелгә якын? Нык якын, бик якын, на генетическом уровне. Икенче тукталыш Астраханның данлыклы Кремле иде. Тапшыру героеның «Син мине ятларга калдырма» җырына клип моннан берничә ел элек тулысы белән булмаса да нәкъ менә биредә төшерелгән икән. Шуңа да хәзер безнең янәшәдәге биналар чалынып китсә күз алдыгыздан, без тәкъдим иткән җырлы видеоклипны караганда аптырашта калмагыз, тамашачы дуслар.
Canımını muң sağış utanına yandırma. Üzülgen şeşekdey sularımın senim ile yaprağına aldırma. Senim ile yotlarına aldırma. Koy yaşını qoplama günleri. Şili bulap kesmesin sabahın şeşekке kumulgen güllerini. Şili bulap kesmesin sabahın şeşekke kumulgen güllerini. Özüngde ömürün boyuna Jırımını sağını izlesin. Jırımını sağını. Кремль тирәсендә без әлеге клипны видеога төшерүләрен искә алып, күптәнге осталар Кремльнең иң биек ноктасында 80 метр биеклектә. Һәм беләсез бу нәрсә? Кайчандыр моннан күп еллар элек Идел Кремль стеналары тирәсеннән укызганды. Кайчандыр Петр I үзе таң калып әлеге Кремльнең төзелешләренә Санкт-Петербург шәһәрендә дә нәкъ менә шундыйларны төзү хакында әмер биргән. Һәм мондый кызыклы мәгълүмат бихисап Астрхан Кремль хакында. Әмма бүген мин талантлы тапшырыбыз героена тарихтан ераграк торган башка сорауны юлладым. Астрхан биеклегендә ягымлы җырчы кызның кайсы җыры матуррак яңгырый икән, Альбина? Әлбәт, шундай биеклектәге гүзәллектә нинди җыр җырласам да бик матур дип тоела миңа. Әйдә беләсен искә төшерәбез. Yıldız dime, koyoş dime, altını da kümüş dime. Nişik barman şulay yarat, barı şulay kilişkine. Әфәрин, миңа калса хәләт җибетең бу җырны тыңлап, рәхәтләнеп алкышларын бүләк итеп утыра инде телевизор каршында. Шулай бит? Мин генә түгел, Кремльнең киң стеналары аша ничектер бирегә үтеп керә алган күгәрченнәр дә таң калып ахыры тыңладылар талантлы кызның йөрәк түрләреннән агылып чыккан җырлы моңларын да, үзенә генә хас горур сөйләмендә. Моң ясы җырчы рәхәтләнеп җырлый, тынычлык һәм мәхәббәт символы булып торган күгәрченнәр үзләренчә гөрлиләр әнә. Хәтта инде гасырлар дәвамында хезмәт итүче сәгать җайланмасы да, әллә инде без килү уңаеннан үзенчә көйләр көйли кебек тоелып китте миңа. Әлеге иҗади күренешкә һич китмәгәндә
танылган музыка белгече Глинка әсәре килеп кушылды. Һәм әңгәмәне туктатып торырга вакыт дигәндәй нокта да куйды сыман бүгенге җырлы-моңлы сөйләшүгә. Шушы урында Астрхан Кремленең биектәге сәгатьләре тирәсеннән мин сезнең белән дә бүгенгә саубуллашып торам, хөрмәтле тамашачылар. Яңадан кызыклы геройлар белән очрашканга кадәр. Пока-пока. Талантлы җырчы кыз белән Астрхан буйлап кызыклы сәяхәтнең дәвамы сезне Казаннан Казанга тапшыруның киләсе чыгарылышында көтә. Безнең белән калыгыз. Һәр чак бергә булыйк. Шаярып сөйләшүдән һич кайчан да туймыйк, дуслар. Альбина, бу Астрхан егетләре мәллә? Юк, хәзер бу байкерлар төрле шәһәрләрдә. Аңлашылды.